Исәнмесез, кадерле укучылар. Без сезнең белән нигезләрнең химик үзәкләре һәм аларны куллану темасы буенча практиктан белемнәрне ныгытабыз. Сезгә хәзер биремнәр бирелә һәм сез шушы биремнәрне чишеп алырга тиеш буласыз. Бирем номер 1. Нәрсә ул нейтральләшү реакциясе? Мисаллар өстендә аңлатыгыз. Реакция кагыйдәсен, тигезләмәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Матдәләргә исем биргәндә кислота калдыгы исемен кушымта номер 1-дән кислота формулаларыннан карагыз. Укучылар, әйдәгез, бирем белән җавабы белән танышып бетик. Кислота һәм нигез арасында бара торган алмашу реакциясен нейтральләшү реакциясе дип атыйлар. Нигез плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Экранда сез реакцияләрне күрәсез. Бирем номер 2. Химик реакцияләр схемаларында тиешле матдәләрнең формулаларын языгыз, тигезләгез. Реакция кагыйдәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Cevap. Селте плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Алмашу реакциясе. Калий OH плюс HNO3, калий NO3 плюс H2O. Яки нитрат кислотасы урынына аларга була кислота оксидын. Кислота оксиды плюс селте килеп чыга тыз плюс су. 2 калий OH килеп плюс N2O5 килеп чыга 2 калий NO3 плюс H2O. Икенчесе кислота оксиды плюс селте тыз плюс су. 2 натрий OH плюс SO2 килеп чыга натрий 2 SO3 плюс H2O. Килеп чыккан тызның исеме натрий сульфиты. Өченче, суда эреме торган нигез температурада таркаткан вакытта нигез оксиды һәм суга таркала. Шундый кагыйдәгә буйсына амфотер гидроксидларда. Феррум OH шикелләтелгән температурада таркатабыз, килеп чыга феррум O плюс H2O. Килеп чыккан оксидның исеме тимер 2 оксиды. Бирем номер 3. Тикшерү картасын укыгыз, бирелгән лаборатория эшне башкарыгыз. Тикшерүнең максаты була химик реакцияләрнең кайтма булмаганын дәлилләү һәм реакциянең билгеләрен күзәтү. Кайтма булмаган сүзе аңлата, реакция вакытында утырым барка килсә, газ айрып чыкса һәм суда эреме торган матдә барка килгән чиракта, су барка килгән чиракта. Матдәләр сезгә биргән барий хлор 2, H-хлор, купрум исодүр, натрий OH. Эшләгән эшне таблицага язасыз. Җавап белән танышып бетик. Купрум исодүр плюс 2 натрий OH, барка килә купрум OH шикелләтелгән плюс натрий 2 исодүр. Купрум OH шикелләтелгән зәңгәр су төстәге утырым. Купрум OH шикелләтелгән плюс H-хлор, купрум хлор 2 плюс H2O. Димәк, безнең барка килгән утырым хлорид кислотасында эри һәм яшькелт зәңгәр төстәге әрмә барлыкка килә. Нәтиҗә: селтеләр эри торган тызлар, тыз составында эреме торган нигез хасил итерлек металл кергән булса, реакция кергәндә эреме торган нигезләр барлыкка килә. Эреме торган нигезләр кислоталар белән реагирлаша. Бирем номер 4. Түбәндәге әверешкә туры килгән химик реакцияләрнең тигезләмәләрен языгыз, реакциянең кагыйдәсен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Бирелгән әвереш кальций, кальций O, кальций OH шикелләтелгән, магний OH шикелләтелгән, магний йод 2. Җавап белән таныш бетик. Кальцийдан кальций оксиды табыр өчен без аңа кислород кушабыз. Металл плюс O2 килеп чыга металл O. Бу безнең кушылу реакциясе. 2 кальций плюс O2, 2 кальций O.
Икенче кагыйда актив металл оксиды плюс су килеп чыга селте. Мә кальций оксидын су кушабыз икән, безнең барка килә кальций гидроксиды. Өченчесе тыз плюс селте килеп чыга яңа тыз, яңа нигез яки амфотер гидроксид. Тыз һәм селте безнең эри торган булырга тиеш. Килеп чыккан яңа тыз яки яңа нигез амфотер гидроксид икесенең берсе эремәскә тиеш яки икесе дә эреми торган килеп чыга. Кальций аш икеләтелгән плюс магний хлор 2 килеп чыга магний аш икеләтелгән плюс кальций хлор 2. Магний аш икеләтелгән безнең эреми торган нигез. Дүртенчесе эреми торган нигез плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Бу алмашу реакциясе. Магний аш икеләтелгән плюс 2H йод килеп чыга магний йод 2 плюс 2H2O. Магний иодиды. Бирем номер 5. 5-нче биремдә укучылар сезгә тест бирелгән. Шу тест сорауларын укыгыз һәм сорауларга җавап бирегез. Кадерле укучылар, без сиңбән нигезләрнең химик үзекләре буенча белемнәребезне ныгытып алдык. Бүгенге өйрәнгән белемнәрегез киләчәктә сезгә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.